Үткән 2025 елда махсус хәрби операцияларга катнашучылар һәм уларның гаилә әгъзаларына ярдәм системага һалынды. Быел да эш туктамас, яугирларны һәм ветерандарды игътибарсыз калдырмаспыз дине республика башлыгы. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Яугирларга ярдәм күрсәтү саралары турында Балтас районы ветерандар советы рәисе Рифат Сафин мәһиләшәбез. Һаумыгыз. Рифат Хатипович, Башкортстанда үткән ел ул махсус хәрби операция яугирларына һәм уларның гаилә әгъзаларына ярдәм итү елы буларак исебездә каласак һәм һәрбер районда ниндидер бер ветерандар советы үзләренең тематик план, эш планнарында булдыргайны. Ничек үтте һезнең 2025 ел? Безнең 2025 ел эш белән үтте инде, зур эшләр башкарды дип әйтергә була. Сода махсус операциядә катнашкан иптәшләрнең семьяларына булышу буенча планлы эш оештырылды. Бу администрация района тарафыннан расланган. Безнең район территориясында 15 авыл советы бар. Шуларның һәрберсендә группалар образоваться ителде, барлыкка килде. Җаваплы иптәшләр беркетелде. Алар һәрбер сорауны изучать итеп, белеп, нинди ярдәм кирәк икәнен игътибар итеп, даими рәвештә ярдәм итеп килделәр ел итәләнәсенә. Ул да булса котлаулар, бүләкләр тапшыру, шуннан топливо, утын фәлән кирәк булса, тоже оештыру. Һәрбер семья көнкүреш мәсьәләләре менән яңгылана калмады, димәк. Читтә калмады. Шуннан судан кайткан иптәшләргә ярдәм күрсәтү тоже оештырыла. Барлык безнең районда ватанны саклаучылар оешмасы бар, защитник аттестаты безнең анда 2 специалист эшли, Гөлшат Нуркаева, Гүзәл Бухтина. Алар постоянно эшләйләр инде, даими рәвештә напряженный эш алып баралар. Безнең ветераннар советы белән ватанны саклаучылар оешмасы арасында килешү төзелгән. Без киңәшләшеп, кирәк вакытта бер-беребезгә булышып эшне алып барабыз. Әлеге вакытта Рахов дигән иптәш предпринимательство белән сугыштан инвалид булып кайткан инде, ул ярдәм алып атлар үрчетү белән заниматься башлады. Үзенең эшен ачты, димәк, ветеран. Үзенең эшен ачты, бик әйбәт эш алып китте. Аның яшәгән өен җиһазлаштыру буенча эш башкарылды. Менә Уфадан килеп карап бирделәр. Зарипов депутат, ул тоже килде комиссия белән. Яшәгән йорты, димәк, уңайлаштырылып, җиһазландырып бетерелде. Шул ук эш башкарыла. Әлеге вакытта ике семьяга да әле төгәлләнеп бетмәгән, но эш башланган бара инде. Ягъни 25 ел тамамланды, яугирләрдә оныттык түгел, эште артабан да 26 елда ла дәвам итәбез. Яугирләрнең семьясына килгәндә тоже пожарный извещательләр кую алып барылар районда. Ул эшне сугыш ветеран, боевое братство ветераны Хизапов Ришат Нуриханович, полковник МВД, оештыра инде. Үткән елда 24 семьяга извещатель куелды. Бу тоже әйбәт эш, кыйбатлы гына эш бит инде. Чөнки кай вакытта сынапта көндәлек мәшәкатьләр артында bunday детальләр турында онытып китәбез. Алар ни тиклем мөһим икәнен бәла килгән гаиләләргә карап кына беләбез. Ул карап һәм шундай бәләләрдән хаклаһын шулай. Игътибар итсәң, проблемалар бар инде, аларны решәйтеп киләбез инде. Шуннан гуманитарный помощьны оештырганда килгәндә безнең ветераннар оешмасы тоже актив катнаша. Бу эштә специальный счетлар ачылган, анда акча җыела инде. Ул егетләрдән хатлар килә, нәрсәләр кирәк. Гуманитарный помощь 2025 елны 5 тапкыр узатылды районнан, әйберләр җыелып. Башланганнан башлап 29 гуманитарный помощь. Бу эшне бик нык тәртиптә алып барырга район администрациясе главасы Сугыш Илгиз Ахвасович үз куластында команда итеп әйтергә кирәк инде алып бара. Әлбәттә, халыктың ярдәменнән тыш бундай зур эште башкарып та булмай. Булмай. Менә сеткалар бәйләү буенча ветераннар тоже башка халыкта инде сеткалар бәйләү оештырылды. Райцентрда айрым бүлмәләр бар. Авылларда, клубларда оештырылган, даже Сафин Рәмзәвел дигән иптәш үз өендә
сетке белеуне оештырды Сетек авылында. Аның малайы тоже сода. Үҙе хатта. Үзе инде хатта да хезмәт итә. Сода хезмәт итә. Гуманитарный помощьларны озатуда менә безнең МВД инде хокук саклау органнары ветераны Ахматнуров Руфат Фәнәвиевич күп тапкырлар барып, озатып, күрешеп, тапшырып егетләрне кулларына тапшырып, киләчәккә тагын нәрсәләр кирәкләрен белеп, кайтып йөри менә ветеран инде ул. Шулай Галимов Фәрит Фәнилевич, боевой братствоның җитәкчесе, ул да еш кына бара, алар киңәшләшеп эшлиләр. Аларга ияреп диябез итән, кушылып предпринимательләр, эшкуарлар да баралар. Үзләренең җыйган биргән помощьларын ереннән итеп биреп тапшырып, хатлар тапшыру инде төрле ниләр эш башкарыла инде. Рифат Хатипович, 2025 ел ул Башкортстанда махсус хәрби операция гырдарына ярдәм елы булһа, бөтен Рәсәйдә ул Бөек Киңүрнең һикән еллыгы уңайдан ватанды хакласлар елы дип игълан ителгән. Менә ошо уңайдан үткәрелгән саралар турында ла телгә алган. Бу чараларны без бик йөрәккә якын алып башкардык. Ел башында январь аенда план төзелгән, 80 еллыкка нинди мероприятияләр үткәрергә ветеран советы тарафыннан. Шул план буенча без эшне алып бардык. Бу план еллык планы, эш планы ише аерым бар инде, ярты елга бер план төзелә. Бу эшне безгә бик яхшы алып китү өчен Булыша Республиканский совет ветеранов Валерий Мухаммедович Шарипов и Райхана Хатновна Абдулхаевна ярдәм итәләр. Менә февраль аенда Уфада гыйльми конференция булды. Анда өлкән офицерлар җыелганнар, безгә аңлаттылар, лекциялар укыдылар. Февраль аенда булды бу. Анда Башкортстан Республикасының нинди стратегик роле һәм нинди ярдәм сугышка керткән өлеше турында сөйләнде. Без шул конференция материалларына таянып, үзебездә конференция үткәрдек. Бу бик матур зур эш булды. Анда Башкирия Республика Башкортстанның ярдәме стратегик роленә кушылып, Балтач районының нинди ярдәм ролен китереп кушып, кешеләргә аңлату, яшьләргә тәрбияви эшкә бик яхшы материал булды бу. Әсәнтә туган яктың тарихын без өйрәнергә онытмаска тиешбез. Булай уйласак, бит инде сугышта бик күп курбаннар да булган, үзләрен жәлләмичә эшләр оясыз сугышканнар, шуңа яшьләргә передавай итәргә тырыштык инде. Бу материалларны алар аңладылар. Шуннан безнең яратам мин сине тормыш дигән фестиваль фольклор бара бит инде безнең район 2025 елның тоже былтыргыча бик яхшы уңышларга иреште. 2 беренче урын номинация алынды һәм министерствоның почет грамоталары бирелде. Монда бу эшкә отдел культуры дип әйтергә кирәк, бик яхшы оештырды, ветераннарны туплады, бүтән кешеләрне. Менә дөресен генә әйткәндә, безнең эшкә без таянып эшләйбез инде үзебезнең республика советына, киңәшләренә, планнарына. Шуннан район администрациясының ярдәме безгә бик зур. Глава әйтәм, Сугышев Илгиз Ахвасович, аның заместительләре, шуннан район советы депутатларының председателе Магзумов Азамат Муллаевич, әле менә секретарь совета депутатов Сираев Илнур Хатипович белән киңәшләшеп барлык эшләрне алып барабыз. Бу эштә тоже авыл советы директорлары, биләмәләр башлыклары кушылалар. Зур бердәмлек белән эш алып барабыз. Шуңа безнең Рифат Хатипович, бына Быгаса ветерандар советы дигәндә райондың үзенең бына оешкан зур ветерандар советы ямагат оешмаһы бар иде. Bundan тыш тагыла егеттәр, яугир ветерандар үзләре оештырган бәләкәй генә ветерандар советлары була торган. Ул да булһа Афган хугышында катнашкан егетләрнең үзләренең аерым советы, башка кылыныкларда катнашкан егетләрнең бына улар арасында бердәмлек бармы? Бар. Аларның һәрберсенең үзенең теге өлкән иптәшләре сөйләнеп куела. Афганистларда аерым, десантникларда аерым, пограничникларда аерым. Без аларның һәрберсенең көннәрен бергә үткәрәбез, шишкәләр салабыз памятникларга, бүләкләр тапшырабыз, искә алабыз, концертлар оештырыла. Димәк, улар хәзер барһа ла ветерандар советы тирәләй оешкан.
Булар барсы да ветеринар советы тирәле оешкан. Аларның кайсы бирләре член бюро, бездә бюро бар, президиум бар ветеринар советында. Алар барсы шунда агза булып торалар. И бердәм эшне алып барабыз инде. Әле берсе дә аерым гына без сез түгел дигән ни сүз юк. Менә без үзебез ни булсак инде шулай эшләйбез дип әйтәбез. Бөек Ватан сугышы ветераннарына килгәндә, тыл ветераннары, улар бармы районда нинди хөрмәт күрһәтелә уларга? Бөек Ватан сугышы ветераннары безнең әлеге вакытта бер ветераныбыз бар. Аңа 8 мартта быел елны 100 яшь тулачак. Без аның хәлен белеп торабыз. Рядом торал Балтачта безнең администрация янында береннәрдә киләбез. Булай телефон название дип сорашабыз. Хәлен беләбез инде, материаллар, журналлар бирәбез. Бүләкләр дә бирәбез инде аңа теге бүләк асылы. Игътибарсыз калдырмайсыз. Игътибарсыз юк. Менә зурлап үткәрергә дип җыенабыз инде. Шуннан дети войнага игътибар зур арттырасы килә. Аларның аерым оешмасын төзүсе килә. Алар дети войны бездә 900-дән артык ветераннар бар. Хәзер улар республикала аерым категория буларак танылды, танытма бирелде. Танытма бирелде. Аларның менә бигрәк тә шул кешеләр ветераны тыла, вдовы бар бит инде. Менә үзем менә кеше аларга карайбыз да, мин газета безгә бик булышак район газетасы, без аларда материаллар басабыз, кешеләрнең тарихын өйрәнәбез. Менә кайчакта үкенечтә булып кала. Может барып та әйтелмәйбездер кемгәдер. Ул үзе китә бит инде. Кешенең күзенә карасаң, күңел күзгесе диләр кешенең. Күзенә карасаң, аның хәлен беләсе, тулырак аның белән танышасы килә, аның турында язасы килә. Что балалары ныгырак тагын нитсеннәр, туганнары, авылдашлары белсеннәр дип, алар шатланалар бит инде. Бу теге еллар үткән саен кешенең күңеле барыбер йомшай инде. Шул диләргә. Аларның тарихын өйрәнһәң, ул һәр кешенең тарихы, ул илдең тарихы һәм илдең тарихына бәйле бит инде, районның тарихына бәйле. Бу бик зур тәрбияви чара нигә яшьләргә. Менә аларның примерында материаллар китерсәң, алар бары укыйлар бит инде, ихтирам итәләр. Мәктәпләр турында эндәшмәнегез, сорашулар оештырагыз балалар белән. Мәктәпләр, менә бөтенесен әйтеп тә бетереп, мәктәпләр белән бергә эшләйбез. Анда музейлар бар безнең. Менә конференция дидек, сугыш 80 еллыкка багышланган конференциядә безгә мәктәпләр булыштылар, отдел образования тоже булыштылар. Дәресләр үткәрәбез, керәбез. Менә класс сәгатьләрендә катнашасыз. Класс сәгатьләрендә катнашабыз. Менә әйтеп китәсе килә, Гыйззәт Фатихович Суфияров, менә аның малае сугда берсе һәлак булды, кызганычка каршы. Ул тоже патриотик эш алып бара, укытучы элекке укытучылардан әйтеп китәрем, Валиев Ханафи Газизович менә 5 декабрьдә 80 ел тулды аңарга. Ул 52 ел стажы бар аның, тоже актив катнаша инде. Димәк, шундый эшләр 26 елда ла дәвам итә дигән ышаныста. Безнең 26 елга без уже башладык инде. Шөрк ел дигән бәйрәм үткәрелде. Мари халкының 8 январда 12 районнан килделәр, Северный районнар. Рәхмәт һезгә, Фәрхәт Сәбович. Бундай эшләрегез артабанда дәвам итен һәм һеҙҙең менән тагы ла үҙебеҙҙең тапшырыуҙарҙа осрашырбыҙ дигән ышаныстабыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостанның атҡаҙанған экологы, Балтас районы ветерандар советы рәйесе Рифат Сафин һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.